Хәерле көн, Әлфия. Менә мин килеп тә җиттем. Хуш киләсең, Ләлә. Әйдә уз. Син утыра тор, мин чәй ясыйм. Без чәй эчәргә өлгерәбездер бит. Әлбәттә өлгерәбез. Кара әле, Ләлә. Без барасы күргәзмә турында күбрәк сөйлә әле миңа. Күргәзмә 2001 елдан бирле Казан ярминкәсе мәйданында уздырыла. Быел ул яшел хуҗалык, дача, ландшафт, флористика дип атала. Күргәзмә чәчәкләр белән генә шикләнмичә, бакчачылык, флористика һәм ландшафт дизайнының барлык юнәлешләрен үз эченә ала. Мин мондый күргәзмәләрдә һәр вакыт булырга тырышам. Ләлә, бу күргәзмә нәкъ минем өчен икән бит. Соңгы араларда дизайн белән кызыксына башладым әле. Бу шөгыль миңа да бик ошый, кәефемне күтәрә. Бик күңелле, мавыктыргыч шөгыль. Әлфия, ландшафт дизайны курслары оештырылуын беләсеңме син? Ишеткәнем бар иде. Әйдә без дә язылыйк. Минемчә, ландшафт дизайны белгечләренә игътибар тагын да артачак. Әле күптән түгел бер танышым ландшафт дизайны белгечләрен чакырып, фонтан, юллар салдырды, аллеялар, утыргычлар һәм башка композициялар ясатты. Мин дә синең белән килешәм. Агач йортлар кабат модага әйләнеп кайтты. Шәһәр читендә шәхси йортлар белән сату итүче компания вәкиле сүзләренә караганда, бүген хай-тек стилендәге зур тәрәзәле биналар белән бер рәттән агач йортларга да ихтыяҗ зур икән. Бүген курслар турында белешергә кирәк. Сәгать 10:15. Безгә китәргә кирәк. Әйдә, җыйныйк.